Келіп мына бүгін ұшы Яңа Сабин суды қаршыны не үшін жиылдыңыз сіз? Biz musulmonlarga buluşur için, moral yardım ko'rsatuv için, что biz alар bilan şunun için jиналдык. Менә суд кемләргә каршы, нәрсә өчен эшләнә? Нәрсә бар соңында? Biz үзебез дә белмибез ансын. Просто кешеләрне өйләреннән алып китәләр и просто судить. Кемләр бар менә бүгенге судта? Бүгенге судта бар Артем дигән малай, Тимур и берсе Абдулазиз. Аларны инде якшәмбе көнне тоткарлаган иде, ябышмасам. Шулай бит? Шулайдыр ахырсы. Хәзер инде аларны азат итү мәсьәләсе турында сөйләшәләр. Нәрсә турында сөйләшәләр? Әйе, азат итү. Бар информация, что уже берсен азат иттеләр Артемны. Менә Бездә бик азат итмәсәләр, сез нәрсә эшләргә уйлыйсыз? Белмим инде, пока әйтә алмыйм. Инде сез борчылып килгәнсез булып. Да. Үзебезнең дуслар, мусульман братлар өчен. Сез каян чыгып әйтәсез, алар гаепсез дип? Бәлки гаепле? Без аларны күптән беләбез, без алар белән аралаштык, как говорит, бергә мәчетләргә җырыйбыз да. И ислам дине буенча кеше үтерү дигән, тем более Рамазан айларында андай бер никак-то булырга не может. И мин не думаю, что ул малайлар андай берләргә барырлар. Менә сезнең версия буенча кемнәр эшләгән булырга мөмкин бу җинаять? Ну, мин үзем лично әйтә алмыйм бер нәрсә, әмма ләкин кешеләр әйтәләр, что бу, как зур политика дип. Об избрании нашего подозреваемого Галиева Тимура Рустамовича 25 года рождения мира посетили люди заключили на службу. Ассаламу алейкум, брат. Ассаламу алейкум. Держись, мы с тобой. Ночью с пятницы на субботу в час ночи приехали, обыскивали и забрали. Ниләр әйтер идегез моны? Нәрсәләр әйттегез? Ниләр әйтер идем? Мусульман республикасында шулай итеп, то, что бесправие, как во времена Сталина, все уже все люди знают, то, что мусульмане не причастны в этом убийстве. Перед началом Рамазана ни один мусульманин не будет мусульманина, не только мусульманина. Эдуард, он вообще считает любое убийство, любое насилие за грех. Он даже мух не убивает дома, он ловит, выпускает. Постановление может быть обжаловано в Верховный суд в течение 30 дней его вынесения. Если у него нельзя выполнять решение суда, судебное заседание по делу Низамова объявляется закрытым. Вперед, проходим вниз на улицу. Да. Рафис, менә син Казан буенча 200 кешене изоляторларда утырталар дип әйттең. Каян чыгып әйтәсең? Аны кашым утырып чыккан ИВСта. Шуның сүзләренең буенча 200дән артык кеше утыра ИВСта. Ул 22 Бу изоляторларда. изоляторда временное задержание. Это арест аларга чыгарылмаган. То есть менә шулай судларга килеп, арестларын кемгә подписка, кемгә нәрсәләр 2-3 көн бирәләр. Суд 10 көнгә хәтле задержаниене бирә ала. Башка шәһәрләрдә тагын күпме бар икән? Началода ИВС кешесе әйткән 200
200 кіші анда да отырады деп айтқан еді. Чөнки біз аңа айтқан едік, Қазанда шуны хатты қолға алғандар деп, ол айтты, бұнда да шулай шундай хал. Әмма өзінің фамилиясын айтасы келмеді. Просто пару слов. Эдуард, менә шимбә көне сезне тоткарлаган булганнар. Нәрсә өчен сезне, нинди сәбәп белән тоткарладылар? Нәрсә өчен кулга алдылар сезне? Горестно, конечно, сознавать, что мусульман подозревать в убийстве мусульман и также там других преступлениях, да, против мусульман. Но в основном все как бы подозреваемые являются мусульманами. Вот по этой причине как бы я тоже был задержан. Допросларда нинди сораулар бирделәр сезгә? Ну, во-первых, как бы по делу, то есть где, когда, что находился. В основном как бы версия о том, что как развивался конфликт в отношении дела Идель-Хадж. Основная версия такая была. Менә бүген сезне иреккә чыгардылар. Ниләр әйтер идегез? Сез гаепсез иттереп чыгардылар. Ну, Тиешле урыннарга бәлки мөрәҗәгать итәргә уйлыйсыздыр. в смысле жаловаться? Да нет, как бы, жаловаться не собираюсь. Ну, естественно, данные действия в отношении всех мусульман незаконны. И даже те 5 дней, которые проводят там в отношении мусульман, я видел, как там несправедливость чинят, то есть здесь ничего хорошего нет. Сезнең белән утырган ничә кеше бар анда? Шул изоляторда. Бик күп кешеләр бар дип әйтәләр, кулга алынган, шушы тоткарланган сезнең кебек. Ну, два этажа. Я человек 10 видел, 15. Бу кайсы изоляторда? Ну, здесь ИВС центральный, на Карл Маркса. И Большая Красная. Все?